الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. عباد الرحمن، рахимле Аллаһның бәндәләренең сыйфатларын өйрәнүне дәвам итәбез һәм узган кичәге вагызда без сезнең белән әйттек, Аллаһ Тәгалә Әл-Фуркан сүрәсенең ахыр аятларында үзенә тугры булган бәндәләренең 8 сыйфатын искә ала. Хәтта шушы сыйфатларны без дә белеп, ул сыйфатларны өйрәнеп, үзебезнең тормышыбызга кертергә, ягъни үзебезнең хылкыбызны шушы Коръәндә искә алынган сыйфатлар белән зиннәтләргә яхшыртырга һәм иншалла шушы аятлар тамамланганнан соң, сыйфатлаучы аятлар, Аллаһ Тәгалә шушы мөэминнәргә булган вәгъдәсен әйтте. Ягъни аларны кыямәттә, җәннәттә нинди дәрәҗәләр көтә, Аллаһ Тәгалә шуларны безгә хәбәр итте, хәтта без дә шул дәрәҗәләргә ирешсеннәр өчен. Һәм без сезнең белән әйттек, аятлар 63-нче аят башланды, «Ва ибадур рахман» дигән сүз белән. Рахимле Аллаһның бәндәләре, «Аллазина ямшуна алал арди хауна», алар Аллаһның җире буйлап түбәнчелек белән йөриләр, тәкәбберләнеп йөрмиләр, үзләрен әллә кемгә куймыйлар. Һәм менә бу түбәнчелек беренче чиратта Аллаһ каршында. Чөнки алар беләләр кем ул Аллаһ һәм беләләр кем алар. Кем Аллаһ? Галәмнәр хуҗасы. Бөек Раббы, аның кеше бөтен нәрсәгә җитә. Ә кем ул бәндә? Ул бер загыйф, гынахка чумган бәндә һәм аның тәкәбберләнерлек бер сәбәбе дә юк. Юк, чөнки ул Аллаһның җирендә яши. Аллаһның кояшы астында. Аллаһ биргән ризык белән, әгәр Аллаһ аңа ризыкны япса, ул Аллаһының ризыгыннан башка ризыкны таба алмый. Әгәр Аллаһ аны үз җиреннән чыгарса, ул Аллаһыдан башка җир таба алмый. Әгәр Аллаһ аны һавадан, судан мәхрүм итсә, ул үзенә башка һава, башка су таба алмый. Шуңа күрә мөэминнең түбәнчелеге беренче чиратта Аллаһ каршында. Һәм шушы Аллаһ каршындагы түбәнчелек ул бәндәләр каршында да була. Аллаһ каршында түбәнчел булып, бәндәләр каршында тәкәббер булып йөреп булмый. Шуңа күрә мөэминнең әдәбе, мөэминнең әхлагы ул гади булырга тиеш. Ул үзен башкалардан үстен санап, мин сездән хәерлерәк дип, иблис, шайтан зураймакчы булды, әдәмгә сәҗдә кылмады. Һәм Аллаһ Тәгалә, нигә син аңа сәҗдә кылмадың дигәч, син бит аны туфрактан яраттың, ә мине уттан диде, утны өстенрәк дип күрде. Һәм аның бу тәкәбберлеге нәрсәгә сәбәп булды? Аның гыйззәтенәме, аның куәтенәме? Юк, Аллаһ аны рәхмәтеннән сөрде һәм иң түбән үзенең мәхлукларыннан кылды. Шуңа күрә тәкәбберлек бер кашанда дәрәҗәгә китермәй. Һәм Ибн Ата рахимахуллаһ әйтте, әгәр дә бер кеше бөеклекне, дәрәҗәне тәкәбберлек аша эзләсә, ул нәрсә диде? Ул суга барып ут эзләгән кебек, утка барып су эзләгән кебек була. Ягъни утта су юк, суда ут юк. Шулай бит. Шуңа күрә тәкәбберлек белән дәрәҗә бергә була алмый дип әйтте. Бүген иншалла икенче сыйфат Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва ибадур рахман", рахимленең бәндәләре. Кемнәр алар? "Валлазина ябитуна ли раббихим суджадан ва қияма". Алар үзләренең бөек Раббылары өчен, ягъни Аллаһының ризалыгы өчен үз төннәрен сәҗдә һәм кыямнарда үткәрәләр ди. Ягъни төннәрен сәҗдәләрдә, башларын сәҗдәгә ырып, кыямнарда, ягъни сәҗдәдә, кыямда намазның рөкене булып тора, намаз гыйбадәтендә үткәрәләр диде.
Икенче бер аятта, Сәҗдә сүрәсендә, Аллаһ Тәгалә әйтә: «Тәтәҗафа җунубухум анил мадаҗи». Алар үзләренең тәннәрен, гәүдәләрен ятактан айырып алалар ди. Айырып алалар ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә көндезләрен бирде кәсеп өчен. Кеше көндез үзенең ризыгын эзләргә тиеш. Кеше көндез тырышырга, хезмәт итәргә тиеш. Аралашырга тиеш. Һәм төнне Аллаһ бирде безгә ял итер өчен. Ләкин Аллаһының бәндәләре арасында бар шундыйлар, шушы ял вакытларында рәхәтләнеп, шушы йомшак ятакларында ятасы урынга нишлиләр? Аллаһ Тәгалә әйтә: «Тәтәҗафа җунубухум анил мадаҗи». Алар үзләренең гәүдәләрен шушы йомшак, рәхәт булган түшәкләрдән, ятаклардан тартып алалар ди. Әйе, тәһаҗүдкә торучы, кыямга басучы, төннәрен сәҗдә кылучы, ул үзенең ятагын калдыра. Ул шушы ятакның рәхәтлеген калдыра. Ул үзенең яраткан хатынын калдыра. Һәм Раббысы янына ашыга. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Алар гәүдәләрен айырып алалар ди. Шушы ятактан ди. Яд'уна раббахум хауфан ва тамаа. Һәм алар үзләренең Раббыларына дуга белән ялваралар, Аллаһыны чакыралар ди. Чакыралар. Хауфан ва тамаа, куркып ди. Ягъни һәрбер гыйбадәтнең нигезендә ята курку һәм өмет. Без Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәбез, чөнки без аның ачуыннан һәм газабыннан куркабыз. Biz аның җәһәннәменнән куркабыз. Һәм беребезнең дә кесәбездә гарантийный билет юк. Сиңа җәһәннәм юк, син намаз укыйсың, булды җәннәттә дип. Беркемнең дә юк. Шуңа күрә без куркабыз. Безнең гарантия юк. Һәм имансыз кешеләр генә курыкмыйлар җәһәннәмнән, уттан. Мөэмин курка. Һәм аның иманы ныгыган сайын, Аллаһка якынайган сайын куркуы да арта. Шуңа күрә алар Аллаһыга, Раббыларына юнәләләр, дуга белән ялваралар, курку һәм өмет белән ди. Без куркабыз һәм без өметләнәбез. Аллаһының рәхмәте, Аллаһының мәгъфираты, ул безне кичерер, шәт безне гафу итер, шәт безне җәннәтләренә кертер дип курку һәм өмет белән ялваралар ди. Ва мимма разакнахум юнфиқун. Һәм без аларга биргән ризыктан өлеш чыгаралар ди. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Мин биргәннән өлеш чыгаралар. Чөнки кемдер кесәсендә хәер садака бирерлек акчасы булса да, ул аны чыгарып биреп кай вакыт тәкәбберләнеп китсә дә, ул оныта. Кем биргән акчаны чыгара ул? Аллаһ биргән акчаны чыгара. Аллаһ бирмәсә, аның ул акчасы бирер әйберсе булмас иде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва мимма разакнахум юнфиқун. Һәм без аңа ризык кылган нигъмәттән алар өлеш чыгаралар ди. Фәлә та'ламу нафсум ма ухфия лахум мин qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Бер генә бер җан иясе дә белми ди. Кылган изге гамәлләре өчен Аллаһ аларга күпме шатлык, күпме сөенеш, күпме нигъмәт әзерләде, моны беркем дә белми ди. Укыган намазы өчен, тоткан уразасы өчен. Менә еш кына без сөйлибез намазның фазиләтләре турында. Намаз укысаң сиңа шулай була, шундый хадис китерәбез, шундый аят китерәбез. Ураза тотсаң, шундый савабы була, шуның кадәр гөнаһың кичерелә дибез. Әлбәттә, Коръән һәм хадисләргә нигезләнеп, biz bu кылган изгелекләрнең кайбер фазиләтләрен, савапларын белә алабыз. Ләкин кылган изгелекнең бүтән файдасын Аллаһтан башка беркем дә белми. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Минем сезнең кылган изгелекләрегез өчен мин сезгә нәрсәләр әзерләп куйганны ди, бер җан иясе дә белми ди. Бер җан иясе дә белми ди, бүтәнесен. Хәтта җәннәт турында нәрсә диде? Анда сезне көтә беркемнең күзе күрмәгән, беркемнең колагы ишетмәгән һәм беркемнең акылына, хыялына да кирип карамаган нигъмәтләр диде. Шуңа күрә Аллаһының нигъмәтләре шиксез. Шулай итеп Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Ябитуна ли раббихим суджадан ва қияма. Алар үзләренең төннәрен сәҗдә һәм кыямнарда үткәрәләр диде. Менә бу
mümin бәндәләрнең безгә күренеп торган бер сыйфаты. Күренеп торган бер сыйфаты аларның намазга булган мөнәсәбәтләре. Аларның намазга булган игътибарлары. Чөнки иманнан кала беренче урында иң хәерле гамәл гыйбадәт ул намаз. Җир өстенә килгән һәрбер пәйгамбәр намаз белән килде. Бер пәйгамбәр дә намазсыз килмәде. Һәрбер пәйгамбәр җир өстенә килгән үз халкын намазга өндәде. Бер генә бер пәйгамбәр дә килеп намаз укымасагыз да җәннәткә керәсез димәде. Шуңа күрә бүген без дә бер имам, бер хәзрәт, бер абыстай ул кешегә намаз укымасаң да була, барыбер җәннәттә буласың дип беркем дә әйтә алмый, чөнки бер пәйгамбәр алай дип әйтмәде. Шуңа күрә һәр вакыт кешелек тарихында Адәмнән башлап бүгенге көнгә кадәр һәм кыямәт көненә кадәр дә мөмин кеше, мөселман кеше ул намаз укырга тиеш. Бер кашан да дин намазсыз булмады. Шуңа күрә монда да Аллаһ Тәгалә үзенә тугры булган бәндәләрнең намазга булган игътибарларын күрсәтә. Аларның намазга булган хөрмәтләрен күрсәтә. Һәм монда бигрәк тә фарыз намазлар турында түгел, төнге кыямнар турында. Менә без сезнең белән килдек төнге кыямга. Чөнки төн җитте, акшам бетте, ястү керә хәзер. Ястүдән соң төн җиткәч без нишлибез? Төнге намазыбызны укыйбыз, таравих намазын. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның сөннәтендә без күрәбез бик күп хадисләр бар. Бик күп хадисләр бар. Менә шушы төнге кыямул лейл дип әйтәбез. Төнне белән басып тору, намазда басып торуның дәрәҗәсен, әҗр савапларын безгә хәбәр итә торган бик күп хадисләр бар. Һәм Аллаһ Тәгалә дә менә бу аятта нәрсә диде? Бу Аллаһыга бирелгән Аллаһының бәндәләренең сыйфаты ди. Алар төннәрен намаз укыйлар диде. Төннәрен намаз укыйлар диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Бу хадис Имам Муслим риваятендә килә. Афдалус салати ба'дал фаридати салатул лейл. Фарыз намазыннан кала иң хәерле намаз ул төнге намаз диде. Фарыз намаздан кала, чөнки бер генә бер намазда, мәсәлән, таравих намазы, булсын мол төнге тахаҗҗудлар, син анда йылы-йылы дуга кылып, сәҗдәләрдә озак торуларың бер намазда фарызны алыштыра алмый. 1000 рәкъат нафил намаз укысаң да, бер рәкъат фарызны алыштыра алмыйсың. Чөнки фарыз ул фарыз. Фарыз турында Аллаһ кыямәт көнендә сораячак. Һәм ул исламның баганасы булып тора. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям фарыз намазыннан кала иң хәерле намаз төнге намаз дип әйтте. Һәм менә монда шуны әйтәсе килә, кайбер дусларыбыз, кайбер кардәшләребез бардыр. Алар әлхәмдүлилләһ Рамазан ае җитсә, киләләр таравих намазларына. Машалла, безнең белән бергә таравих намазлары укыйлар. Хафиз Коръән хатым кылганда шуның белән бергә торалар, аяклары арсада сабыр итәләр, ләкин шул ук вакытта алар әле 5 вакыт намазларын торгызмыйлар. Алар 5 намазларын калдыралар. Кай вакыт укыйлар, кай вакыт укымыйлар. Әлбәттә, җәмәгать гомер буе бер туктамый таравих укысаң да, ул синең бер калдырган фарыз намазыңны алыштырмый. Шуңа күрә беренче чиратта без тәртип ясарга тиеш фарыз намазларда. Менә хәтта без бит инде укыйбыз 4 рәкъат фарыз, аннан 2 сөннәт, аннан соң 20 рәкъат таравих намазы. Менә бу 20 рәкъат, 2 рәкъат сөннәтләр, алар берсе дә 4 фарызны алыштыра алмый. Иң әһәмиятле, иң тиешлесе шушы 4 фарыз. Аннарысын калганнары нәфил. Шуңа күрә моны даңларга кирәк. Әмма фарыздан кала иң саваплы, иң хәерлесе төнге намаз дип әйтте. Бу Имам Муслим риваятендә килә. Имам Тирмизи үзенең хадислар китабында китерә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның яна тахаҗҗуд турында әйткән хадисен. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Алейкум би киямил лейл." Сезгә ди төнге намазларны укырга кирәк ди. Төнге кыямнарны торырга кирәк ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шакыра инде безне. Һәм нәрсә ди? "Фа иннаху дa'бус салихин qablакум." Чөнки төнге кыямнар ди, төнне белән басып тору, ул сезгә кадәр яшәгән
изге бәндәләрнең, салих бәндәләрнең гадәте иде ул ди. Аларның гадәте иде, алар һәр вакыт торганнар. Шуңа күрә ул аларның гадәте иде ди. Ва хуа курбатун иля раббикум. Һәм шушы төнге намазлар ди, сезне Раббыгызга якынайта ди. Чөнки син төнне белән басып торасың, бер үзең, бүтән бер кем юк. Тахаҗудны аны бит инде мактанып укып булмый. Чөнки бөтенесе йоклый. Син бер үзең басып торасың. Һәм нәрсә? Син Аллаһ белән бер ялгызы калдың. Урысча әйткәндә наедине. Аллаһ белән син. Һәм син Аллаһ белән сөйләшәсең. Син Аллаһның сүзләрен ишетәсең, аңа сәҗдә кыласың, Аллаһка ялварасың. Һәм бу сине нишләтә? Бу сине Раббыңа якынайта. Бу сине Раббың белән дуслаштыра, якынайта, тагын да дуслаштыра. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Төнге намазлар Раббыгызга якынайта" ди. Шулай ук ва макфаратун лиссайиат. Төнге намазлар сезнең кылган хаталарыгыздан каффарат булып тора ди. Ягъни синең төнне белән басып торуың белән Аллаһ гынахларыңны кичерә. Аллаһ синең хаталарыңны гафу итә. Һәм нәрсә диде? Ва манхатун лил исми. Һәм төнге намазлар сине гынахлы явыз эшләрдән саклый ди. Сиңа киртә булып тора ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Менә бу явызлыклардан киртә дигәнен аз сызыклап әйтәсем килә. Кемдә кем шушы гыйбадәтне саклый икән, намаз гыйбадәтен саклый икән, намазны яратып, сагынып укый икән, фарыз намазлардан тыш, әлхәмдүлилләh, тахаҗудләрен дә укый икән, менә бу хадистә килә. Аның шушы укыган намазлары нишли? Аны гынахлардан ярагайта. Андый кешенең күңеле төзәлә, һәм аның гынахлар кыласы килми башлый. Ул гынахлардан кача башлый. Чөнки кешенең калбы төзәлгән сайын ул нишли? Йөрәк гынахлардан ширкана башлый. Ул гынахлардан кача башлый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Анкабут сүрәсенең 45-нче аятында әйтте: "Иннас-салата танха анил фахшаи вал мункар." Дөрестлектә намаз үзенең хуҗасын тыя диде, туктата диде, гынахлы һәм явыз эшләрдән диде. Шуңа күрә кеше иң беренче 5 намазын саклый икән, ул гынахлардан китәчәк. Ул качачак гынахлардан. Кай вакыт безгә хәзрәтләргә киләләр. Менә мин белән фәләнне, ул үзе намаз укый. Үзе анда кич белән аракы эчеп йөри диләр. Күргәнем юк, белмим. Ул каяндыр күрә бетерсен. Минем күргәнем юк. Ничә ел намаз укып, әлхәмдүлилләh, күргәнем юк. Яки әйтә, менә ул үзе намаз укый, үзе тегене эшли, моны эшли, зина кыла, теге. Бәлки бардыр андый кеше. Әмма ләкин аның әгәр дә кеше намаз укып та ниндидер харамга керә икән, димәк аның намазында шик бар. Димәк ул 5 намазын укымый. Димәк аның намазында бик зур проблема бар. Һәм шуннан да кайбер гаиләләрдә, мәсәлән, яки ире килә, хатыным шундый гынахка керә бит дип, яки хатыннар киләләр, ирем шундый гынахка керде бит әле дип, менә шундый ире белән күрешеп, яки хатыны белән күрешеп сөйләшә башлагач, намазларыңны укыйсыңмы соң? Калмыймысың дигәч, кала шулдый. Ягъни намазга җиңел карый башлаган, шундый гынахлар нишли? Аңа һөҗүм итә башлый. Чөнки сак бетте. Аллаһ Тәгалә кешене намаз аша саклый. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям төнге намазда кешене гынахлы эштән туктата диде. Гынахлы эштән киртә булып тора диде. Шулай ук Али радиллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән: "Дөрестлектә, иҗмахта, җәннәттә бардыр гурафун" дип килә инде ул хадистә. Гураф. Гураф ул бүлмә дигән мәгънә, ләкин үй дип тәрҗемә итәргә була. Ләкин монда сүз бара, аны русчада горница дип китерәләр. Ягъни өстәге каттагы бүлмәләр турында сүз бара. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям иҗмахта барды югары каттагы бүлмәләр ди. Югары каттагы. Иншалла, исән сау булсак, без бер-ике көннәнме без ул югары каттагы бүлмәләргә аерым дәресне багышларбыз. Шундый бүлмәләр бар ди. Аларның ди ишенә керсәң, тышын күреп була ди. Тышына чыксаң, ишен күреп була ди. Ягъни ул өй, әмма ләкин аның сыйфаты безнең бу дөньядагы кебек түгел. Ул иҗмах өе.
Һәм безнең инде эченә керсәң, тышын күреп булмый инең, шулай бит. Аның өчен тышка чыгарга кирәк. Ә җәннәттә шундый бүлмәләр бар ди, эченә керсәң тышын күресең ди, тышына чыксаң ичен күресең ди. Шуннан соң бер бәдәви, шүлдән килгән бер гарәп сикереп тора да: "Я Расулалла, ә бу өйләр кемнәргә соң?" ди. Ул югары каттагы өйләр кемнәргә бүлмәләр ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям санап китте. Кемнәргә бу югары каттагы йортлар була? Беренчесе, кемнең сөйләгәндә теле йомшак булды ди. Ягъни ул кешеләр белән матур итеп сөйләшә белде. Ул кешеләр белән әрләшеп, талашып, юк җирдән дә акырышып, бакырышып, фитнә чыгарып йөрмәде. Шуңа күрә кемнең теле йомшак булды ди. Ягъни матур итеп кешеләр белән сәлам бирә белде, матур итеп елмайды, кирәк вакытта җылы сүзен әйтә алды, насихатын бирә алды һәм үзенең теле белән башкаларны тартып торды. Ләйин, ягымлы булды теле ди. Беренчесе. Икенчесе, фәкыйрьләрне ашатты ди. Ашатты, ягъни кемнеңдер тормышында мохтаҗлык килгән, ризыкка кеше юк. Ризык алырга мөмкинлеге юк, ул аларны ашата. Ул аларны ашата. Мәсәлән, менә хәзер безнең фитра садакасы килә, шулай бит инде. Фидияту тагаму мискин, авырып та терелә алмаучылар фидия бирәләр. Хәзер инде әлхәмдүлилләh бик күп фәкыйрьләрне, мискиннәрне ашата торган вакыт килеп җитә. Бигрәк тә гаиттән соң китә, чөнки безгә мәчетләргә фидия садакасын алып киләләр. Без бит аны мәчеткә тотмыйбыз, фитраны тотмаган кебек. Аны инде без төрле шушы мохтаҗларга төрле юллар белән ирештерәбез, әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә фәкыйрьләрне ашатты ди. Бигрәк тә пәйгамбәрбез вакытында мохтаҗлык зур иде. Күп кешегә ризык юк иде. Хәзер әлхәмдүлилләh без яшибез шундый заманда, инде ач бөтенләй ач кешеләр әз. Әмма ләкин пәйгамбәрбез вакытында бу зур проблема иде. Шуңа күрә ризык белән сыйлау булды, ашату булды. Өченчесе, уразасында дәвамлы булды ди. Дәвамлы булды. Ураза тотты гына дип әйтми, дәвамлы булды. Күп вакытта без Рамазан аенда ураза тотабыз, аннан соң киләсе уразага хәтлек отпускага чыгабыз. Шулаймы? Ул дөрес түгел. Гыйбадәт дәвам итәргә тиеш. Фарыз уразасы бетсә дә, әлхәмдүлилләh, пәйгамбәребезнең сөннәте безне нәфил уразасы белән бу гыйбадәтне дәвам итәргә мөмкинлек бирә. Рамазан уразасын тоттыңмы, 6 Шәввәл килә. 30 көн, 6 көн 360 көнгә тапкырлана. 36 көн тоткан өчен 360 көн савап аласың. Ел буе ураза тоткан кебек савап аласың диде. Әлхәмдүлилләh, һәр айның, һәр атнаның дүшәмбе һәм атна кич, понедельник, четверг. Әлхәмдүлилләh, һәр айның 13-14-15 хиҗри елның. Әлхәмдүлилләh, Ашура көне, Арафа көне, Тасуга көне, Мухаррамның 1-нче 10 көне, бик күп андый мөмкинлекләр. Зулхиҗҗәдә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям чакырды 1-нче 10 көнне. Менә шуңа күрә бик күп мөмкинлек ураза тотырга, дәвам итәргә. Уразасында дәвамлы булды ди. Һәм соңгысы, төнлә белән кешеләр йоклап ятканда басып намаз укыды ди. Ягъни кеше йоклый, ә ул менә баскан, тәһаратын алган, бөтенесе йоклый, ял итә, төшләр күрә, рәхәт. Ә ул ял итәсе урында нишли? Аллаһ белән сөйләшә, төнге намазын укыды ди. Менә шуларга булыр ди, җәннәт түгел, ә җәннәтнең югары катындагы йортлар ди. Иншалла, исән сау булсак, 1-2 көннән өйрәнербез, кайда алар урнашкан һәм аларны карар өчен җәннәт әһелләре менә булай итеп караячаклар аларның өйләренә. Менә бу шуларга булыр диде. Тирмизи риваятендә килә. Тагын бер хадис. Имам Хаким риваят кыла, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйткән: "Бер вакыт миңа Җабраил галейһиссәлам килде ди. Җабраил фәрештә килде һәм шушы сүзләрне әйтте ди: "Я Мухаммад, я Мухаммад, күпме теләсәң шул кадәр яшә, әмма барыбер үләсең" дип әйтте ди. Бездән айырмалы буларак пәйгамбәрләргә Аллаһ Тәгалә шундый мөмкинлек бирде. Әҗәл вакыты җиткәч, алар әҗәлне кичектерә алдылар. Үлем фәрештәсе килгәч, алар кайтарып җибәрә алдылар үлем фәрештәсен. Муса да кайтарып җибәрде, шулай бит. Ләкин аннан соң барыбер кире кайтты. Шуңа күрә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Җабраил әйтте: "Күпме телисең яшә, ләкин барыбер үләсең."
Кемне теләсәң, шуны ярат. Яратырга була әти-әниеңне, әби-бабаңны, хатыныңны яратырга була, иреңне яратырга була, балаларыңны яратырга була, дусларыңны, кардәшләреңне яратырга була. Ләкин җәмәгать, бу дөньяда мәхәббәт дигән әйбер булса да, аның нәрсә? Ахыры бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Җәбраил әйтте: "Кемне теләсәң, шуны ярат, әмма бер көнне аның белән барыбер аерыласың" ди. Яки ул үлә, син аны озатасың, яки син үләсең, ул сине озата. Шулай бит? Яки хатының үлә, елап озатасың, яки син үләсең, ул сине озата. Шуңа күрә нәрсә? Яки балаң үлә, яки әтисе, әнисе үлә. Шуңа күрә икеңнең бер сүләдә бары аерыласың ди. Кемне телисең, шуны ярат, әмма аның белән аерыласың ди. Нәрсә теләсәң, шуны кыл. Ләкин ни генә эшләсәң дә тиешле җәзасын аласың ди. Телисеңме, гынах кыл, кыл. Әмма кыямәттә син аны күрәчәксең. Бу дөньяда ук кылган гынахыңның җәзасын алачаксың. Шуңа күрә ни теләсәң кыл, тиешле җәзасын алачаксың ди. Һәм бил ди. Җәбраил әйтте, бил ди. Мөселманның дәрәҗәсе төнге намаз ди. Аның дәрәҗәсе төнге намаз ди. Аның гыйззәте ди, аның көче, куәте кешеләргә мохтаҗ булмавында ди. Ягъни, әлхәмдүлилләh, кәсебе бар, һөнәре бар, хезмәте бар. Һәм ул шуның белән акчасын таба, үзен, гаиләсен нишлей? Кешегә кул күтәреп, кешедән сораудан азат итә. Менә бу аның гыйззәте ди. Әгәр дә кеше башка кешеләргә мохтаҗ булмаса, кулын сузып йөрмәсә, менә бу аның гыйззәте ди. Ягъни кәсепле, һөнәрле, көчле булуы дип әйтте. Шулай итеп, төнге намаз турында бик күп хадислар бар. Хәтта мин монда әзерләгәннәре дә бүген 27-дәме? Каймазын. Әле мондагыларын да укып бетерә алмадым. Шуны гына әйтәсем килә. Бигрәк тә төнге кыям өчен иң хәерле вакыт. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм беренче өлешендә укыды, уртада укыды һәм ахырда укыды. Ләкин иң хәерлесе нәрсә диде? Аллаһ Тәгаләнең аеруча иң якын булган вакыты төннең 3нче өлеше диде. Монда Аллаһ мөрәҗәгать итә кешеләргә: "Юкмы анда миңа дуга кылучылар дугаларын кабул итер идем" ди. "Юкмы анда миннән нәрсәдер сораучылар сораганнарын бирер идем" ди. "Юкмы миңа гафу үтенүчеләр, мин аларны кичерер идем" ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзе көтә, үзе сорый бездән төннең 3нче өлешендә. Һәм менә бу сәхәр вакытлары. Әле иртәнге намаз кирмәде, сәхәр вакытлары. Шушы вакытларда кулыгызны күтәрегез, дуга кылыгыз, истигъфар кылыгыз, Аллаһыдан сорагыз. Сорагыз Аллаһтан: "Я Раббым, кичер мине" дип сорагыз. Аллаһ үзе көтә, кая ди? Әйтегез: "Я Раббым, менә син сорадың, менә мин синнән сорыйм, гафу ит мине. Я Раббым, син сорадың, сораучы юкмы? Менә мин сорыйм, балам авырый, шифа бир, яки үзем авырыйм, шифа бир" дип сорагыз. Балам тауфиксызлыкта, адашып йөри, хидаяткә күндер дип сорагыз Аллаһтан. Менә бу иң сәхәр вакытлары, иң кыйммәтле вакытлар, иң саваплы вакытлар. Шуңа күрә ул вакытларны зыяга үткәрмәгез. Аллаһ Тәгалә Раббым безгә хәерле шушы Рамазаннарның кыямнарын да тыргызырга насыйп итсен. Һәм белегез, Рамазанның кыямы өчен аерым савап. Кемдә кем Рамазанны кыямда үткәрде, менә бу кыямнар, таравихлар керә шуңа, аның элгәре кылган бөтен гынахлары кичерелер диде. Шуңа күрә Раббым шушы кыямнарыбызны да гынахларыбыздан мәгъфират итсә иде, иншааллаһ. Иртәгә Аллаһ насыйп итсә, безнең тагын дәрес булыр. Аллаһу акбар, Аллаһ